Кәрим Тинчуринның туына 135 ел тулуга багышлап, Тинчурин театры әдәби музыкаль чаралар карарга тәкъдим итә. Аның берсе инде бүген 8 сентябрь көнне кичке сагат 5-тә Горький исемендәге ял паркында уза. Бу турыда һәм театрның яңа сезонга эш планнары турында сөйләргә дип бүген студиябызга Тинчурин театры директоры Фәнис Бесагыйтов килде. Фәнис әфәнде, исәнмесез? Хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле тамашачылар, хөрмәтле тамашачылар, хәерле иртәләр булсын. Кәрим Тинчуринның туына 135 ел. Шул уңайдан театр инде зурлап әзерләнә һәм инде алда әйткәнебезчә әдәби музыкаль чаралар узачак икән. Менә нинди форматта уза бу, нәрсә турында булачак бу? Шуннан да Кәрим Тинчуринның 135 еллыгын без инде 1 ел элек башладык, аның бәйрәм итә, аңа әзерләнә башладык, төрле чаралар белән. Менә безнең бүген дә Горький паркында шундай кызык кына флешмоб узачак. Анда инде безнең Кәрим Тинчуринның иҗатына багышланган була бу. Аның әсәрләренә язылган җырлар, аңа багышланган шигырьләр. Менә шундай форматта узачак, һәм тамашачылар белән бергә булачак бу хәл. Бу инде аның исемен, аның иҗатын безнең тамашачыларыбызга якынайту һәм таныту хөрмәтеннән эшләнә. Һәм мондый кичәләр дип әйтим, һәм мондый чаралар безнең әле 13 көнне үзебезнең Тинчурин паркында булачак. Анда инде мәктәп балалары да булачак безнең. Һәм айрым мәктәп балаларына без әзерләдек квестлар Кәрим Тинчурин турында. Монда инде Пушкин картасы белән дә кергә була. Айрым группалар белән дә үткәрәчәк без. Һәм күп төрле гастрольләр безнең, күп төрле очрашулар, безнең инде язучылар белән очрашулар. Бик күп чаралар әзерләнгән. Безнең сайтта да бар, челтәрләрдә дә бар, безнең интернет челтәрләрендә. Шуңа күрә кирип таныша аласыз, һәм бик кызык һәм бик күңелле булыр дип. Инде ният торабыз. Һәм инде менә чынлап та сезнең яңа театр сезоны ул бик матур, зур премьерадан башлана. Ул да булса Хан кызы Турандык. Чыннан да. Исеме дә бик үзенчәлекле, аннан соң жанры да музыкаль трагикомедия. Нәрсә булачак бу? Әйдәгез менә шул турыда сөйләшик әле. Хан кызы Турандык турында сөйләгәндә, бу Хан кызы Турандык дип әйтсәк була. Чөнки Карло Гоци аны язган татар әкиятләренә нигезләнеп язылган әсәр бу. Ул вакытта. Һәм 1918 елны аны Кәрим Тинчурин үзе ирекле тәрҗемә белән күп әйберсен үзгәртеп, чөнки Кәрим Тинчуринга якынрак ул татар әкиятләре, шундый бер тәрҗемә ясаган, һәм ул аны 18 елны үзе куяда. Менә бит, нинди фактлар әйеме? Менә безнең инде Сәрдәр Тагировский Венгриягә киткән безнең татар җегете, аның белән эшләгән бар иде инде, шуңа күрә менә аңа ышанып тапшырып, һәм без менә шушы 135 еллыгына атап куябыз бу әсәрне. Чөнки бу әсәр яртысыннан күбесе дә Кәрим Тинчуринники дип әйтергә була. Һәм бик кадерле бу әсәр безгә. Шуннан соң монда инде бик күп кенә биюләр булачак, музыка бик күп булачак инде. Трагикомедия дибез, монда теге жанр буенча караганда ул трагик әйберләрне күрсәтә. Ләкин комедиялар, көлә торган урыннарда бик күп. Монда комедия аша трагедияны күрсәтәләр. Һәм репетициялар бик көчле бара. Ярты төнгә дип әйтергә була. Менә түзмичә кичә безнең теге әйләнә торган кругта өзелеп чыкты турусы. Хәзер аны менә тиз генә ремонтлап куярга кирәк. Нәрсәгә дип әйтәм, безнең артистларга сентябрьгә кадәр өлгертәсез. Өлгертәбез, безнең артистларга тимердә түзми дип әйтәсе кирәк. Шулай. Инде алда икәнемчә, премьера көне 15 сентябрьгә билгеләнгән. Сез әйтеп киттегез, режиссеры Венгриядә яшәүче татар егете дип әйеме, ул безнең инде сезнең иҗади лабораторияларда катнашкан егет. Чыннан да, аннан соң ул бит Едәш исемдә дигән спектаклендә куеп китте инде елымызда. Һәм инде менә актерлар составына килгәндә, мин афишка күз салганым, анда сезнең яшь актерлар да катнаша, шулай бит? Әйе, безнең менә яшь актерыбыз Адилә уйный безнең төп рольне дип әйтергә була, Турандык ролен. Һәм монда тагы бер әйбергә
игътибар итәргә кирәк. Карло Готци язган вакытта бит бөтен исемнәре аның чит ил исемнәре дип әйтик инде. Кәрим Тинчурин аның барысына да татар исемнәре кушып чыга. Һәм менә шундый теге спектакль куелышында да безнең яшьләр белән өлкән буындагы артистлар һәм урта буын артистларының кушылып шулай бергә ничектер сәхнәне тутырып йөрүләре һәм бергә иҗат итүләре менә монда икенче төрлерәк бара башка режиссерларга караганда алар теге олораклары инде яшьлекләренә кайткан кебек яшьләре инде әз генә олыгаеп китеп үзләре ничектер олыгайган кебек булып алар бергә менә шундый синтез ясап яхшы спектакль чыгарга гел атлыгып торалар. Менә бит бик көтәбез инде без бу премьераны. Шуннан да килеп карагыз, бу үзенчәлекле спектакль булачак. Әйткәнемчә, биюләргә, теге движениегә һәм көлүләргә, елауларга бик күп бай булган спектакль булачак. Аннан соң менә премьерадан бераз читкә китү түгел инде бу. Гомумән яңа театраль сезонны ничек, нинди яңалыклар белән каршылыйсыз, Фәнис әфәнде? Ну, менә безнең иң беренчесе 15 көнне менә шу Хан кызы Турандот була һәм эш бара инде безнең татарча софт дигән, софт татарча бу робот белән апуш белән куелачак спектакль аны баш режиссерыбыз Туфан Имаметдинов куя. Аннан соң Туфан Имаметдинов тагы бер әсәрне чыгарачак, Идегәй әсәрен, бу 1100 еллыгына булган кабул итүнең бәйләнгән. Һәм аннан соң булачак безнең балалар өчен бер спектакль, аның теге исеме бөтенләй белән әле әйтмим, чөнки аның исеме булып бетмәде, ләкин менә уже укырга утырдылар. Димәк инде эш кайный, премьералар әзерләнә һәм инде чынлап та Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры зурлап яңа театраль сезонны каршы ала. Бик зур рәхмәт, Фәнис әфәнде, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та инде без барлык тамашачыларыбызны кабаттан әйтәбез, 15 сентябрь көнне зур премьерага Хан кызы Турандык спектакленә көтеп калабыз. Бүген шулар иде, мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.